Сәлем, қадірлі тамашашы. Эфирда йылдызлык мизгилләре тапшыруы. Һәм без вакыт машинасы сыман сезне хәзерге тормыштан фестивалебезнең элеккеге мизгилләренә чакырачакбыз. Әгәр дә сез әзер икән, озакка сузмыйча тарихка юл тотыйк. Әтнә районы Түбән Шаша авылында туып үскән Әлфис Каримов Әтнә районы горурлыгы гына түгел. Ул республикабызның йылдыз буласы егет дип яздылар аның турында электрон масса күләм чаралары. Безнең өчен табигать белән бүләкләнгән искиткеч моңлы тавышлы егет белән танышу 2006 елдан башланды. Фестивальның беренче көне үзе бик тыйнак һәм җитди. Янәшәдә әнисе белән район делегациясе җитәкчесе Фәридә Зәләлдинова басып торалар. Берничә номердан соң Әлфиснең сәхнәгә чыгуы. Кинәт Әлфис "Мин өйгә кайтам" дип тора башлады. Туктале Әлфис, син сәхнәгә чыкмасаң, җырламасаң, Әлфис сәхнәгә чыгарга курыккан дип көләрләр бит үзеңнән, диде Фәридә ханым. Шулай итеп, Әлфис сәхнәгә чыкты. Исегезгә төшерәм, искиткеч моңлы тавышлы егет. Жюри таң калды. Икенче көнгә Әлфис спискта беренче булып үтте. Тик менә җыры юк иде шул. Шулай ул дуслар. Әзерләнмәгән кешегә фестивальдә нинди моңлы тавышлы булсаң да җиңү юк. Шулай итеп, Әлфис Әтнәгә кайтып китте. Берничә елдан Әлфис бераз үсеп, репертуарын сойлап, әзерләп, йылдызлык сәхнәсенә тагын бер мәртәбә чыгыш ясады.
һәм әйтеп үтәргә кирәк, бик уңышлы. Ул шул ук артык тыйнак, җитди һәм искиткеч моңлы тавышлы Әлфис Кәримов иде. Азизәткә мәнгәмә туган туфрак, бик кадерле нигез ташлары. Саватамайча саклап берүгәнем, тәмелеп пешкән кайдар ашларына. Искән җилләр ишек шакыганда, көтәсегедер улым кайтыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Şakırta mine, gül aşkınam senin yanına. Kaynar kaymağına koyup gitsin, medruş gelir şeyin yanına. İsken ziller ışık şakıganda, kütesigedir ulum kaytır dip. Uzaklama menkey, kaytırmın min, sin borçulma, kaytmay kalır dip. Uzaklama menkey, kaytırmın min, sin borçulma, kaytmay kalır dip. Taşkanen salmalarını koyup gitsinen yüzdelge. Munşa barık imemesin için, etkey çıksın otun isterge. İskenciller ışık şakıganda, kütesigedir ulum kaytır dip. Uzaklama menkey, kaytırmın min, sin borçulma, kaytmay kalır dip. Uzaklama menkey, kaytırmın min, sin borçulma, kaytmay kalır dip. Sin borçulma, kaytmay kalır dip. Бүгінгі күнде Әлфис шын ир егеткә әйләнде. Ул арша музыка клиятын тәмамлап, баян буенча белем алып, үзен балалар өйрәтүдә тапты. Шук Сарман кызы Рузилә Бәдретдинова «Созвездие йолдызлык» сәхнәсенә кинәт очып керә. 2009 елда беренче тапкыр катнашып, 2010да ул инде Мәскәүдә оештырылган җырлы һәм бии Татарстан балалары концертында катнаша. Хәтта реклама афишаларында да аның мөлаем йөзе сурәтләнгән була. Sen
Бір тик тормас кышыкның темпераментын аңлап алып, җитәкчесе Расиха Мөгалләф кызы Хамидуллина Рузилә өчен бик дөрес репертуар сайлап алды. Һәм 2011 елда башкарган Ифрат Хисамов көенә Махмуд Хусаин сүзләренә язылган Бәрәңге җыры Рузиләнең чын йөзе каршы булып калды. Эй, Бәрәңге, безгә килдең. Син ерак Америкадан. Мәгърифәт, син безгә килдең. Эй, башыма керми бит. Мәгърифәт, син безгә килдең. Мондарак. Авропадан. Шигырыңны ятладыңмы син, кызым? Юк әле, юк. Вак-вак итеп турап яшь киленнәр, табаларда сине бәйтән. Кайнар шулпа ашап эшчәнерләр, тәннәренә җылы йөгертә. Йодрык кадәрле, ямрак гәүдәле, ох, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадәрле, ямрак гәүдәле, ох, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Төйер шикле күлмәгеңне салып, кайнар шулпаларга төшәсең. Ярма булып алсуланып, ушак көлләрендә төшәсең. Йодрык кадәрле, ямрак гәүдәле, ох, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадәрле, ямрак гәүдәле, ох, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Кайда бит сине җырга көткән, бабайлар да мактап сөйләгән. Беркемдә юк сине үстермәгән, беркемдә юк сине сөймәгән. Йодрык кадәрле, ямрак гәүдәле, ох, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадәрле, ямрак гәүдәле, ох, тәмле, бигрәкләр дә инде, бигрәк тәмле бәрәңге. Эй, Рузилә, Тукай шигырын өйрәндеңме соң? Әйе, өйрәндем. Эй, бәрәңге, син бәрәңге, кил бәрәңге җанашым. Син генә тәмләтәсең бар ярлылар, байлар ашын. Берничә ел дәвамында Рузилә Бәдретдинова исеме йолдызлык сәхнәсеннән югалып торды. Тик аның янып торган күзләре һаман да истә иде. Шуңа күрә йолдызлык хәрәкәтенең башкарма дирекциясе Сарман муниципаль районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлназ Гөлсуны Латыповага шалтыратырга булдылар һәм кечкенә генә йолдызчыкның хәлен белергә булдылар. Шул мизгелдән Рузилә Бәдретдинова янәдән эшкә кереште. Кечкенә генә шук кыз инде хәзер бик матур кызга әйләнде. Тик менә аның характеры бик нык үзгәрмәде. Шуңа күрә репертуар сайлауы да бик кыен сорауга әйләнде. Үз фикерле, үз сүзле булып калуы бер яктан яхшы да. Тик менә характерның бу ягы уңышлар китермәде. Ә Рузилә туктап калучылардан түгел. Хаталар өстендә эшләп, җыр юлын сайлап, Әлмәт районы музыка көллиятенә укырга кереп, янәдән йолдызлык сәхнәсенә матур итеп, әзерләнеп, атлап керде. Şigil
Кощекова авылында туып үскән алдагы героебызның табынучылары арасында балалар да, өлкән яшьтәге кешеләр дә, хатын-кызлар да, ирләр дә җитәрлек. Берәүләре шибәрлегенә сокланып, икенчеләре чын ир-егет сыйфатларын мактасалар да, барысын аның искиткеч матур тавышына гашыйк булу берләштерә. Хәтта бүгенге көндә аның турында безнең заман Мөслим Магомаева дип әйтәләр. Таныш булыгыз, дуслар. Бездә кунакта Игнат Изотов. Sai che mi potevo dissetare presso l'acqua d'una fonte, ma come potrò dissetare la storia di questi miei suore che dalla passione di amore sente bruciare? Giamaica, Giamaica, dove sotto il sole per sfuggire la sua bocca inaridita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Quell'olio di mistica donna, quegli occhi di finta Madonna, che tu ti tradisci ed inganna, non so scordare. Giamaica, Giamaica, so di dove c'è la tropicana, vont la vie Marie. Jamaica, Jamaica, Jamaica. Беренче сәхнәгә чыгышымны мин бик яхшы хәтерлим. Миңа 8-9 яшь иде. Мин беренче тапкыр зур сәхнәгә аяк бастым. Инглиз телендә җыр башкардым һәм әлбәттә бу уңышсызлык булып чыкты. Песню на английском языке, и, конечно же, это был провал. Вот. Үзегез аңлыйсыз, сәхнәгә беренче тапкыр чыкканда дулкынлану хисе бик көчле була. Авызлар кибә, син бутала башлыйсың. Во рту все начинает сохнуть, и, соответственно, ты начинаешь путаться, начинаешь сбиваться. Нәкъ бу хәл минем белән килеп чыкты да инде. После моего Бу провала уңышсызлыкка очраганнан соң инглиз җырлар минем өчен түгеллеген мин аңладым. Йомшак кына әйтеп әйткәндә. мягко говоря, Чөнки алар акцент белән башкарылды. Бөтенләй музыкаль түгел иделәр. Аларда күңел юк иде. Нәтиҗәләр ясалды. Һәм без укытучым Алексеева Наталья Александровна белән эксперимент ясарга булдык. Провести вновь эксперимент, но на сей раз это была уже Бу юлы итальянская песня. Италия телендәге Ямайка җырын сайлап алдык. Ямайка. Вот. 2010 елда башкарылды ул, дөрес булса. В 2010 году, по-моему. Бу җырны без эшкә алдык һәм аны мин Созвездие йолдызлык фестивалендә башкардым. Исполнена на фестивале Созвездие йолдызлык. Әлбәттә, мин шулай ук дулкынландым. Бу музыкаль әсәрдә үземне ышанычлы итеп хис итмәдем. Ләкин җырның алдагы инглиз телендәге җырга караганда күңелемә якын булуын тойдым. Море вернулось говором чаек, песней прибоя рассвет пробудив. Сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго под
прибой. Море, возьми меня в дальние дали, паруса малым вместе с тобой. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, паруса малым вместе с тобой, с собой, с собой возьми, с Вот. Менә шулай беренче тапкыр мин аны бу фестивальдә башкардым. Минем өчен көтелмәгән хәл. Шундый җылы алкышлар иде һәм жюри әгъзаларына бу җыр бик Для меня было ошады. неожиданно, что были такие замечательные аплодисменты, и членам жюри Нәкъ очень шул понравилась җырдан песня. барысы да башланып И китте. как-то вот с нее все началось. Потом Аннары меня соң пригласили мине в Мәскәүгә Москву, чакырдылар. где я Анда исполнил мине песню Ямайка «Ямайка» җырын с, Александр государственным Сладковский симфоническим җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының дәүләт управлением симфоник оркестры белән башкардым. С этого Шул момента чактан в репертуарымда репертуаре итальян стало җырлары күбәя башлады. больше итальянских песен. Мой репертуар Репертуарым начал киңәя, расти, зурая, расти, романслар, төрле дальше классик начали әсәрләр добавляться барлыкка какие-то килә романсы, башлады. Различные песни. После того, как у меня Тавышым үзгәрә башлагач, репертуар началась сайлавы гонка катлаулы голоса, эшкә әйләнде. мы долго искали подходящий репертуар. Чөнки потому бу что бик авыр, кыен сорау. было Без сделать крайне миндә сложно, нинди тяжело. тембр В том качып плане, что мы утырганын еще не до конца төгәл понимали, белмәйдек әле. какой там кроется тембр. Вот. Сначала Башта без мы думали, миндә что тенор у меня булыр будет дип уйладык. тенор. Шуңа күрә Соответственно, тенор өчен подбирали туры килә торган репертуарны сайладык та инде. Вот. Но после того, Ә как бер ел прошел үткәч, год, диапазоным кинәт мой түбәнәйде. диапазон резко опустился. Наталья Александровна, минем укытучым, минем өчен бер җыр сайлады һәм миңа аны тәкъдим итте. Сначала для меня это Бу минем өчен казалось тагын бер эксперимент булып тоелды. творчеством и очередным экспериментом, но потом, спустя некоторое Ләкин время, бераз я вакыт согласился үткәч, её мин взять. аны репертуарыма Репертуар. керттем һәм шулай ук Также- Созвездие йолдызлык Также фестивалендә исполнил башкардым. на фестивале «Созвездие йолдызлык». Бу Это была искиткеч җыр замечательная Муслим песня Магомаев репертуара репертуарыннан Магомаева «Синяя «Синяя вечность» җыры иде. Stanotte amore, non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira, il mondo gira nello spazio senza fine. Con l'amore appena nati, con l'amore già finiti, con la gioia, col dolore della gente come me. Un mondo soldato del sogno mi guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, e sono niente accanto a te. Il mondo non si apre
Хәзер мин Казан дәүләт консерваториясендә укыйм. 2нче курста. Минем укытучым Зилә Даян кызы Сунгатуллина. Консерваторияны тамамлаганнан соң мин югары үрләр яулап профессиональ опера җырчысы булырга омтылам. Оперным певцом это моя мечта. Бу минем теләгем. Классик репертуарын башкару, төрле опералар башкару, баритон партияларын әлбәттә. Һәм минем теләкләремнең иң-иңнәре Ла Скала театрында чыгыш ясау. Фестиваль катнашучыларына һәм безнең хөрмәтле тамашачыларыбызга мин туктап калмаска теләр идем. Һәм максатлар куеп, аларны яуларга, яңадан максатлар куярга. Шул очракта гына сез югарыга ирешә аласыз. Вы добьетесь чего-то высокого. Уңышлы мизгелләрне тота һәм куллану белергә кирәк. Безнең белән калыгыз, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр.